Бал корты табигатьтең искиткеч бер мөгъҗизәһе. Уның турында тәүге мәгълүматлар бик борынгы дәврләргә барып тоташа. Палеонтология белгечләре был бөҗәктең 50 миллион ел элек барлыкка килүен раслай. Шул замандардан алып бүгенгәсә бал корты гаиләһе табигатьтең тәвәл кануннарына буйһынып тереклек итә. Ояла инә корт, эре корт, һәм эшсе корттар, һәм яшь корттар, һәм хаксы корттар була. Ул гомумән бер организм дип кабул итәргә кирәк, чөнки унда әгәр дә инә корт булмаһа, ул гаилә артабан үсешмәй, ул таркала, эре кортка әйләнә, ояла төрле мәшәкатьләр була. Чөнки инә корт йомыртка һалмаһа, уларның артабан үсеше булмай. Шуның өчен гомумән ояла, мин уйлавымча, инә корт ул төп роль уйнай. Корттар белүегезсә 40-45 көн яшәй. Яй көне. Кышкы корттар улар 5-6 айлык яшәйдер. Инә корт ояла берәү генә була әйтүемчә, һәм ул көненә 2000 йомыртка һала. Һәйбәт корттар. Һәм уның 2 ел, 3 ел ул һәйбәт эшләй, һәм унан һуң улар 4-нче, 5-нче елга уның һаулыгы бетә, башка сәбәпләр менән ул әҙерәк йомыртка һала, һәм уны ояла бик үк яратып җиткермәйҙәр, һәм улар уның урынына яшь инә корт тәрбияләйҙәр. Әйтүемсә, умартага алдына барырга ярамай, чөнки уларның хаксы корттары була. Улар иң беренче сираттан осып сыга, һәм улар һине күрә, һине сагырга була, сагып куюлары ихтимал, шуның өчен хак булыгыз. Эре корт ул сакмай, ул ир затынан дип әйтәйек башкортса. Ул бал яймай, бал ашай гына, ул әрәм тамакта дип әйтәләр ояла. Но ул дөрес түгел. Уның үзенең максаты бар, ул инә кортты аталандыру өчен был ояла кирәк. Уны күптәр алып ташлайдар, үлтерәләр, кыркалар. Ул дөрес түгел дип уйлыйм. Был табигатьтә әгәр дә ул туган икән, ул нимәләр эшләргә тиеш. Димәк, ул үзенең максаты бар. Ояны яҙҙан алып тәрбиәләйһең, үстерәһең, һәм уның күпме күләме булырга тиеш икән дип уйлаган хәлдә, төп бал йыйыу сезонына килгәндә, ул 40 меңдән алып 60 меңгә тиклем бал корты булырга мөмкин ояла. Эре корт әйтүемсә 100-200 бер ояла була. Ул күптә түгел, аҙҙа түгел, улай булырга тиеш. Эшсе корттар улар күп өлөшөн тәшкил итә ояла. Улар һыу ташыйҙар, нектар ташыйҙар, керә үрүсе эстәге корттар эшләй. Был эшсе корттар улар бал ташыйҙар, һыу ташыйҙар, һеркә ташыйҙар. Уларның тыштагы эштәре. Әйтәйек, оя ныҡ эҫе булып китһә, улар вентилировать итеп, ҡанаттары менән һелкетеп, ул ояны һыуыталар. Әйтеүемсә, ояла 34-35 градус температура. Бал корттары бар ғилемде белеп тыуа тиҙәр. Кеше өсөн уларның көнитмеше үрнәк, ризыҡтары шифа, булмышы сер йомғаҡ. Бал корты менән белеп шөғөлләнгәндә, ул барлыҡ булмышты сулғап ала ти Фәйзулла Ғөбәйҙуллин. Ошо оя мине бик борсой, һәм мин уны бөгөн ҡарап үткем килә. Нисегерәк икән. Кыштан һуң бик көсһөҙ генә ине. Аллаға шөкөр, булар көсәйгән бүген. Был семьяның көслөмө, көсһөҙмө икәнен шунан белеп була. Инә корт күпме йомортҡа һалған. Бына бында яҡшы ғына күренәме? Бер аҙналыҡ, 2 көнлөк, 3 көнлөк йомортҡалары бар. Яҡшы. Аллаға шөкөр.
Оя. Бал еу сезонына тиклем. Алладыр көсөйер. Әлбәттә кортты интелеген вакытта асып карарга ярамай. Уны төштән һуң, сәгать 2-нән һуң 14-12 градустан йылы булган погодала, һава торышы йылы булган көндө генә асырга кирәк. Артык камасаулау аларны эштән туктата. Бал кортының тормышы үсемлек дөньяһы менән үз-ара тыгыз бәйләнгән. Белүебезчә, сәскәләрдән бал һуты һава температураһы 10 градуска еткәс кенә бүленә башлай. Димәк, шуга тиклем бал корты өстәмә токладыруга мохтаж. Яз көне ояны көсәйтеп ебәрү өчен үсемлектәр әле сәскә атмаган, нектар юк. Шуга без уларга витаминдар менән 1 литр һуга 1 литр шәкәр һәм эскиту башка корттардан зыянлы нәйдән дарулар кушып, уны махсус магазиндарда, аптекадан, зооаптекалардан алалаһыгыз. Шуны менән корттарды хәлен, һаулыгын кайгыртырга кирәк. Бу 2 тапкыр елына эшләнә. Яз көне корттар сыккаста, тәүге усуп ояга ингәс, уларны таза ояга урынлаштырабыз һәм әзгенә һәү сироп формасында уларга дару биреп, уларны витамин өстәп, уларны дәртләндерү өчен эшләнә. Күптәр әйтәләр инде, шәкәр бирәһегез, был шәкәрле бал, был дөрес түгел. Был кортты үстерү өчен яз көне һәм көз көне уларны кышкылыкка индерү өчен мына ошондай саралар күрергә кирәк. Бал алырга теләһәң, бал кортындай тырыш бул ди халкыбыз. Бал мизгеле башлана гына.